Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Бәяле бітіргісіз ярдәм Дармарка волонтерлары халыктан җыелган кием салымны госпитальдә дәваланучы һәм реабилитация үтүче хәрбиләргә җибәргән. Шәһәрдә читтә калмый чоллы хәрбиләргә шифлык ярдәмен күрсәтүне дәвам итә. Бәяле бітіргісіз ярдәм Дармарка волонтерлары халыктан җыелган кием салымны хәзерге вакытта госпитальдә дәваланучы һәм реабилитация үтүче хәрбиләргә җибәргән. Посылкалар шулай ук Россиянең яңа төбәкләрендә яшәүчеләргә һәм балаларга да адреслана. Ваемсыз булмаган чоллылар тотылган киемнәр генә түгел, яңа кием салымнар да тапшыра. Кемдер хәтта аны үзе дә тегән. Толырак безнең алдагы сюжетта. Җыештыручы Рауил Юнусов туганнары һәм 46-47 комплекс халкы тапшырган балалар әйберләре белән тулы бер тартма алып килгән. Ул шулай ук улына кием һәм азык-төлек белән посылкалар җибәрә. Аның улы исә ватанны саклый. Родительские вещи, они как будто себя чувствуют как дома. Вот это самое главное. Самое главное поддержка. Башта волонтерлар аз керемле һәм күп балалы гаиләләр өчен генә кием җыялар. Аннары госпитальдә дәваланучы һәм реабилитацияләнүче хәрбиләр исемлегендә кертәләр. Шулай ук волонтерлар илнең яңа төбәкләрендә яшәүчеләр өчен кием салым җыя. Ваемсыз булмаган чаллы халкы әйберләрне пакетларда, кайвакыт капчыкларда да китерә. Дармаркада яшьләр дә китерә, картлар да китерә. Яшьләр нык ишетә башлады хәзер. Элек бит зирәкәбиләр китерәдерләр, барма юк, кирәкме юкмы дип. Хәзер яшьләр нык китерә, җирактан да китерәләр. Менә даже без Яңа шәһәрдә, миңа Сидоровкадан китерәләр бит аны, Шильнадан да китерәләр. Кабул иткәннән соң активистлар киемнәрне бүләләр һәм аны без бергә волонтерлык үзәгенә, аннан махсус билгеләнеш зонасына җибәрергә әзерлиләр. Мы первое время очень комплексовали относительно того, что посылаем детям вещи БУ. Мы в хорошем состоянии отправляем, но все-таки БУ. И когда у нас появилась прямая связь с этим детским домом, они сказали: спасибо вам большое. Мы даже не ожидали, что будут такие хорошие вещи, что их будет так много. Дармарка волонтерлары Луганск хәрбиләре балалар һәм андагы халык өчен киемнәр белән 4 тапкыр посылкалар җибәргәннәр. Чираттагысында исә алар газельгә 24 тартма төягән. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ләйсән Гаптырашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Чоллы хәрбиләргә шифлык ярдәмен күрсәтүне дәвам итә. Аларга кием салым һәм азык-төлек кенә җибәрелми. Шулай ук тепловизорлар, прицеплар, квадрокоптерлар, дизель генераторлары, климаторлар һәм башка күп нәрсәләр озатыла. Йөкнең гомуми авырлыгы 10 тоннан. Безнең төшерү төркемендә йөк машинасы йөртүчеләренә хәерле юл теләде. 3 ел элек бабай кушаматлы хәрби хезмәткәр контракт төзегән, 1 ел ул махсус хәрби операция зонасында була. У меня с детства была мечта работать в сфере военной сфере. Вот. Хотел вот с детства попробовать себя, потому что у меня и родные, и близкие служили. Вот. И дядя у меня военнослужащий. Хәрби хезмәткәр аның карарын туганнары хуплавын белдерә. Хәзер ул көрәшче иптәшләренә шифлык ярдәме күрсәтә. Бу эшне алар татар кушаматлы коллегасы белән бергәләп башкара. Мы должны, обязаны защищать свою родину и за свое отечество должны. И мы, победа за нами. Бу юлы чолдан хәрбиләргә җылы палаткалар, термокием, мишләр һәм башка күп нәрсәләр китереләчәк. Барысында 2 йөк машинасына төяделәр. Я принял решение лично этот груз в ближайшие дни, пока не едут, я их догоню, передать нашим воинам. От вашего имени я им обязательно скажу спасибо. Я им обещал, совсем недавно встречаясь, когда они приехали с отпуска, приехать к ним. Шәһәр башлыгы өстәп әйткәнчә, сүз биргәч аны тота белергә кирәк. Берничә көннән йөкне хәрбиләргә илтеп җиткерү планлаштырыла. Эшмәкәрләр һәм битараф булмаган чаллылар кирәк булганча ярдәм итәчәкләрен билгеләп үтәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Үз балалары кебек тәрбиялиләр һәм яраталар. Шалда 7-нче тапкыр республиканың төньяк көнчыгыш зонасы гаиләләрен берләштерүче Йөрәкләр берлеге республика фестивале узды. Анда 150дән кеше катнашты. Алар Шаллы, Әгерҗе, Мамадыш, Актаныш һәм башка районнарның опекунлыкка һәм тәрбиягә алган гаиләләр. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Розыбай Батырова оныгы өчен икенче әни була. Малай 1нче сыйныфка барганда ул Дмитрийны тәрбиягә ала. Хәзер ул 10нчы сыйныфта укый. Ләкин аның 1нче бишлесен алып кайтуын әле дә хәтерли. Дмитрий әбисенең аны салат әзерләргә өйрәтүен искә төшерә. Әби белән бик яхшы яшим. Ул мине күп нәрсәгә өйрәтә. Мин әбиемне нык яратам. Дмитрий инде бәләкәйдән бик шук малай иде, бик шаяручан. Укуга сәләте булды, әйбәт укый. Хәзер инде 10нчы класста укый, төрле олимпиадаларга катнаша, приз урыннарны ала. Шипецлар гаиләсендә 5 бала, аларның икесе үзләренеке. Алар үскә шир белән хатын башта 13 яшьлек малайны, ә аннары тагын 2 кызны алалар. У нас большая семья. Вы не представляете, какое-то счастье, когда ты приходишь домой, открывается дверь, и 3 детей на перегонки бегут к тебе. Надо постоянно двигаться, и детей тоже развлекать, и сами с ними тоже развлекаемся как-то. То есть очень много всего мы придумываем, и у нас такая жизнь, что мы на диване вообще не сидим нисколько. Республиканың төньяк көнчыгыш зонасында 1000-нән артык опекунлыкка һәм тәрбиягә бала алган гаилә бар. Аларда 2000-нән артык бала тәрбияләнә. Фестивальдә катнашучылар үзләренең тәрбияләү тәҗрибәләре белән уртаклаша, якыннанрак таныша алалар. Бу алар өчен бәйрәм. Сегодня у нас несколько иной формат. Впервые мы пригласили детей, будем чествовать детей из этих семей за их достижения в учебе, в спорте, в культуре. Ребят, которые были участниками различных конкурсов. Гаиләләргә ярдәм итү үзәге белгечләре һәр кемгә ярдәм күрсәтә. Бу социаль, психологик, хукукый ярдәм һәм башка күп нәрсәләр. Вазилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, Яңалыклар. Сыйфатлы, кыйммәтле дигән сүз түгел. Яршалыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе эшләвен һәм халыкны сөендерүен дәвам итә. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен кышкы яки демисезон аяк киемнәре, шулай курткалар, пуховиклар һәм дубленкалар сатып алырга мөмкин. Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен баулы, беркетмәле, замуклы, кечкенә үкчәле һәм яссы табанлы аяк киемнәре бар. Бирдә бар тик Белоруссиядә җитештерелгән табигый материаллардан эшләнгән аяк киемнәре генә. Күннән шулай ук сарык йоныннан эшләнгәннәре дә бар. Барысы да уйланылган, хәтта вак-төяккә кадәр исәпләнгән. Аяк үзенчәлекләре булган кешеләр өчен махсус эшләнгән аяк киемнәре. Модель имеет водостойкую пропитку. Съемные стельки с легким анатомическим рельефом позволяют разгрузить суставы. Мех внутри натуральный, теплый, что не позволит замерзнуть вашим ногам. Подошва не пропускает влагу, имеет покрытие антилед, за счет чего они не скользят. Сатып алучылар төрле яшьтәге кешеләр, кемдер ярминкәдә 1нче тапкыр, кемдер даими рәвештә килә. Барысы да ассортимент киңлеген, түбән бәяләрне һәм сыйфатны билгели. Я выбрала внучки сапожки. Вот, мне они понравились, ну и цена приемлемая. Сапожки очень хорошие. Как раз у меня ножка больная, и мягкая, и удобная. И самое главное, что на низкой подошве и не скользящая. Монда шулай ук өз киемнәре дә сайлап алырга мөмкин. Очень хорошее качество. Давно искал такую куртку. Вот случайно его нашел здесь. Купил и обувь, и вот эту куртку беру. Легкая, теплая и очень удобная. И цвет очень прекрасный, которым сейчас всем нужно. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Успех!
Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Продсклад «Победа». Сосиски венские от Мецлер 139,90. Пельмени домашние Совнарком 239,90 за килограмм. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 39 23 23.